Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихил кәрим ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылучыга. Сезне дә, безне дә, барчабызны олуг нигъмәтләр белән нигъмәтләгән, бүләкләгән Аллаһу Сүбхәнүһү вә Тәгаләгә хәмдә сәнәләребез, мактауларыбыз һәм олуглауларыбыз булса иде. Пәйгамбәрләрнең таҗы булган, бәһре булган, безгә бәхет, сәгадәт, шатлык, сөенеч юлын өйрәтеп, аңлатып калдырган. Минем юлым белән барсагыз, һич адашмассыз, саташмассыз, үкенмәссез, дип әйтеп калдырган Мухәммәд аләйһиссәләтү вәссәлам рух шәрифенә безнең күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз, догаларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Һәм шушы олуг мөбарәк көнне, җомга көн, сәйидүл әйям, бөтен көннәрнең патшасы булган җомга көнне Аллаһы Тәгаләне олуглап, хөрмәт итеп, Аллаһы Тәгаләнең фарызын, әмерен үтәү нияте белән шушы мәчетебезгә җыелышкан, Аллаһы Тәгаләне зикер итеп, яңа мәгълүматлар, файдалы гыйлемнәр алыйк әле дип җыелышкан һәрберебезгә, барчабызга да Аллаһы Тәгаләнең иксез-чиксез рәхмәте, бәрәкәте, әҗер-савабы ирешсен. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Һәрбер кеше бу дөньяда яшәгән вакытта шатланып яши һәм шулай ук куркып яши. Курку һәрбер кешедә бар. Кемдер курка ерткыч хайваннардан, кемдер давыллардан, кемдер судан, кемдер ата-анадан, кемдер җитәкчесеннән куркырга мөмкин. Һәм шул ук Аллаһы Тәгаләдән куркуы да бар. Әмма дә ләкин Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Иттакуллаһ. Аллаһ Тәгалә һәрберебезне Аллаһ Тәгаләгә карата курку халәте барлыкка килүен сорый дип әйтик. Сорау барлыкка килә, хәзрәт, Аллаһ Тәгалә шул хәтле куркыныч мәллә? Нишләп Аллаһ Тәгаләдән без куркырга тиеш дип сорау бирергә мөмкинсез? Әлбәттә, мин дә ул сорауны кечкенә вакытта бик күңелемдә барлыкка киләдер, вәгазьләрне ишеткәндә Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк дип миңа эндәгән вакытта, нишләп анардан куркыргасын дип аптырый идем. Әмма дә ләкин шушы сүзне аңлар өчен куркуның ни халәттә, ни рәвештә икәнлеген белергә тиешбез. Аллаһы Тәгаләгә карата курку ул бөтенләй башка бер халәте. Хәтта безнең гадәти курку белән чагыштырып булмый. Мисал китерәм. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва амма ман хафа макама раббихи ва наһан нафса анил һава фа иннал җанната һиял маъва. Садакаллаһул азим. Аллаһ Тәгалә Ан-Назиат сүрәсендә безгә хәбәр итә, киңәш бирә. Ва амма ман хафа макама раббихи, һәм Аллаһ Тәгалә искә ала кыямәт көнен халәтен һәм Аллаһ Тәгалә каршына килеп гамәлләребез өчен гыйбадәтләребез өчен һәм гөнаһларыбыз өчен без иң соңында нәтиҗәләрен алганда, бигрәк тә гөнаһларның чәчелгән дөнья вакытында гөнаһ ырлыкларының әче хәсрәт белән тулы булган җимешләрен татыганда, ничек Аллаһы Тәгалә каршына басып җавап бирербез микән, дип Аллаһы Тәгалә безгә хәбәр итә. Вә әмма мән хафа макама раббихи, ягъни Аллаһы Тәгалә алдында килеп басып, гамәлләр өчен җавап бирүен уйлагыз, фикерләгез. Аллаһы Тәгалә каршында ничек җавап тотырсыз микән дип уйланып, фикерләнеп, Үзегезгә үзегез үгетләгез, насыйхәтләгез, ничегрәк булыр микән ул хәл? Вә нәһән нәфсә анил һава. Һәм нәфесегезне тыеп, начарлыклардан, тискәре гамәлләрдән, шәһвәтләрдән үзегезне тыеп, Сез олуг нәтиҗәгә ирешә аласыз, иншалла. Аллаһы Тәгалә шушы кешеләр арасында нәфесләребезне җиңеп, нәфесләребезне тәрбияләп, дөресрәк булыр әйтергә. Фәиннәл җәннәтә һиял мәъва. Чыннан да, Аллаһы Тәгаләнең олуг бүләге бар. Ул җәннәт бүләге. Әйе, җәннәт бүләге. Җәннәт бүләге ул бик кыйммәтле, кадерле бүләк. Аны җиңел генә ирешеп, без бит инде күп очракта шулай телибез. Мәсәлән, Запорожец бәясеннән Мерседес алырга телибез күп очракта. Әйе, җиңел генә бер нәрсә эшләмичә, Үз өстебездән эшләмичә, җәннәткә керергә телибез. Әмма дә ләкин Аллаһы Тәгалә әйтә, юк, алай ук түгел. Без үзебезне үзебез һәр көнне, кеше һәр көнне сайлый, беләсезме? Менә ул баса, иртүк торды, менә беренче мизгелдән үк ул сайлый, я уңга барам, Аллаһы Тәгаләгә якынаям, я сулга китәм, җәһәннәм ягына. Һәм гадәти тормыш белән чагыштырганда, иң соңында сайлыйлар, ничә мәртәбәлән адым-адым ул җәннәт ягына, Аллаһы Тәгалә ягына, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына омтылып барган булса. Һәм ничә мәртәбәлән, ничә адым гөнаһ, хата, хәрам ягына юл тотса. Иң соңында күпме кая барган икәнлеген Үлчәп, иң соңында Аллаһы Тәгалә үз рәхмәте белән, иншалла, җәннәткә керергә насыйп әйләсен һәрберебезгә дә. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хәдисләрен берсендә хәбәр итә. Әгәр дә мин шәһәр булсам, ягъни пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам үзен шәһәр дип Мисал китерә. Шушы шәһәргә кертә торган капка ул Гали радыяллаһу анһу, анын якын сәхабәсе. Анын әтисенен бертуган абыйсынын малае Гали радыяллаһу анһу, пиямбәребез алейһиссалату вассаламның кияве. Шушы Гали радыяллаһу анһу киңәшләрен берсендә әйтә. Чыннан да, иман өч төрдән булыр. Хәтта иманны өч төркемгә бүлеп була. Иманлы кешеләрне өч юнәлештә баручылардан күзәтеп була. Беренчесе, ул гамәл, гыйбадәтләр, изгелекләр эшләп, намазлар үтәп, Садакалар биреп, хаҗлар үтәп, Аллаһы Тәгалә әмер биргән һәрбер гамәлне үтәгән вакытта алар куркып эшләргә мөмкиннәр. Куркып нәрсәдән? Җәһәннәмгә эләгүдән. Ул иманул абд дип әйтелә. Иманул абд. Кол иманы. Бөтен эшләгән гамәлләрен ул үти бер фикер, бер ният белән. Нинди ният белән? Куркып. Һәм иманлы бәндәләр арасында да шулай ук нәкъ шушы хәлдә булган. Шактый танышлар, дуслар арасында да андый хәлдә булган кешеләр бар. Хәтта минем шәкертләрем берсе, ул заводта. Ул заводта металларны эретеп, кайнатып, сталелитейный завод. Шунда зак, шактый күп вакыт хезмәт итте. Анда саклый торган аерым калын рәвешле булган киемнәр, спецовкалар бар. Менә шушы кызган тимер кайнаган вакытта барыбер тимер шәшери һәм шушы спецовканы, калын дигән спецовканы яндырып тәнгә хәтле җитә, бик каты әче хәсрәт китерә. Көннәрдән бер көнне берсе әйтте, әгәр дә шулай ук эчеп җирсән, тәмәке тартып җирсән, начар юлда җирсән, җәһәннәмдә менә нәкъ шундый ук газап булачак дип әйткәч, башка бернинди вәгазь сөйләргә кирәкми. Чабып килде мәчеткә, мин намазга басасым килә, Аллаһы Тәгалә ышанып, инанып, хәләл юлда йөрисем килә дип әйтеп куйды. Анын шушы иманы ул габд, имануль габд, кол иманы. Анын бердән-бер фикере намазга бастыра торган этәргеч ул курку булды. Икенче төркем, икенче төр иманнын. Ул да инде имануль таҗир яки имануль бая. Ул сатучы иманы. Алыш-биреш сатучы иманы. Нинди ул иман? Ул намазын укый, садакасын бирә, изгелеген үти, начарлыктан тыела, Аллаһы Тәгалә хәрам иткән гамәлләрдән тыела. Аның бердән-бер нияте иң әүвәл, иң асылында, башында нинди? Ул җәннәткә эләгергә. Җәннәткә эләгергә теләмәгән кеше юктыр бу дөньяда. Һәрберебез шулай бит, җәннәткә эләгергә телибез. Әлхәмдүлилләһ. Иншаллаһ, эләгергә насыйп итсен. Әмма дә ләкин бердән-бер фикер шушы генә булса, ниятебез шушы генә булса, ул да бер имануль бая, имануль таҗир, сатучы иманы. Ул намазын җәннәткә алыштыра. Сата. Менә минем 50 ел дәверендә укылган намазым, 5 вакыт намазым, җәннәткә мине кертегез дип. Алыш-биреш, алыштыру бара. Андыйлар да бар. Мәсәлән, һәрбер зур бәйрәм алдыннан кайбер кешеләр саныйлар. Аһа, менә 100 рәкәгать намаз укысан, шулай була, 1000 савап була. Менә шушы доганы укысан, миллиард әҗер була дип. Һәм алар саныйлар. Ничә намаз укыган, ни рәвешле укыган икәнлеген алар исәп-хисап кылалар. Нияте нинди? Хәтта изгелек эшләгәндә дә ул, ә миңа нәрсә булыр микән? Ә нинди изгелек булыр микән? Савабы нинди рәвешле булыр микән? Алар өчен бик әһәмиятле ул. Әмма дә ләкин, менә беренчесе әйттек, имануль абд, кол иманы, икенчесе имануль таҗир яки имануль бая, сатучы иманы. Монсы да тегесе дә дөрес, яхшы, Аллаһка шөкер. Кеше иманда, хәләл юлда, дин юлында, Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган юлда. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләһ. Әмма дә ләкин иманның югары дәрәҗәсе бар. Гали радияллаһу анһу шушы дәрәҗә турында әйтә. Ул да намазын да үтәгән вакытта, гыйлем алган вакытта, сынаулар килгән вакытта да сабыр итеп, разый булып шушы сынауларны кабул иткән вакытта ул Аллаһы Тәгаләне яратып үти торган була. Алай ук бик җәһәннәмдән дә түгел, җәннәткә дә кызыгы түгел. Аның өчен иң көчле мотивация, иң көчле этәргеч кеше. Иртүк йокының иң тәмле вакытта уятып, җылы түшәкне калдырып, намазга бастыра торган сәбәбе ул Аллаһы Тәгаләне ярату сәбәбе. Мәсәлән, җәһәннәмнән курка торган ул уянган вакытта бер сәбәпсез калдырган намаз сәбәбендә 70 мең ел җәһәннәмдә янырга мөмкин кеше. Шундый хәдис бар. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хәдис хәдистә хәбәр итә. Кайбер кешене шушы әйбер күтәрә. Будильникны ишетте, йокы килә. Сүндергән вакытта, юк, 70 мең ел бик күп инде ул. Басыйм әле намазга, мәсәлән. Кайбер кеше иртәнге намазга торган вакытта Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хәдисе бар, әгәр дә кулсыз һәм аяксыз кешеләр яки аяксыз кешеләр иртәнге намазның мәчеттә укылган әҗер савапның нинди дәрәҗәдә икәнлеген белсәләр, аяксыз булсалар да, тырыша-тырыша мәчеткә барырлар иде, яки барырга омтылырлар иде дип тырышлык күрсәтерләр иде дип килә. Ә кемнеңдер иртәнге намазга уянган вакытта ул мәхәббәт белән, чиста, саф мәхәббәт белән Аллаһы Тәгаләгә гамәл гыйбадәттә булу нияте белән, Аллаһы Тәгалә белән аралашу нияте белән иртәнге намазга тора. Бер мисал китерәм. Бер кеше, галим, беләсезме, намазны укып була мәчеттә, намазны укып була урамда. Мәсәлән, намазны укып була кырда, матурлык җирлендә, бер кеше дә юк, рәхәт җир. Үзем дә теге авылга кайткан вакытта тырышам тау башына менеп, шунда намаз аерым бер ләззәте бар шушы җирдә. Хәзер шушы галим тау башына менгән, кыр уртасында намазлыгын җәйгән, намазга баскан. Намазны укыган вакытта ни күрә, күрше авылдан бер егет чәчәкләрен, кыр чәчәкләрен җыеп, кулына тотып, нәкъ шушы намаз укучы каршыннан узып бара. Узып китеп намазын бүлдерә. Ун якка берничә чакрым бер нәрсә дә юк. Сул яктан берничә чакрым бер нәрсә дә юк. Шуннан да узып була, арттан да узып була бит. Ә ул нәкъ намаз укучы алдыннан узып да китә. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хәдисләренең берсендә әйтә, 40 кайбер галимнәр әйтәләр, ел дип әйтәләр. 40 ел бер җирдә басып тору хәерлерәк, иллә дә мәгәр кеше намаз укучы алдыннан узу урынына. Ягъни кеше бер җирдә 40 ел басып тору хәерлерәк, намаз укучы алдыннан узу урынына. Димәк, зур хата, зур аяныч һәм бер җирдә басып тору хәерлерәк намаз укучы алдыннан узу урынына. Ә бу егет узып китә, намазын бүлдерә. Бу галим инде ачуы килә, тизрәк намазыннан сәлам биреп, шушы егетне куып тотып, якасыннан тотып, син нәрсә эшлисең, күрмәдеңме әллә, мин намаз укыйм икәнлеген. Намазда баскан килеш артыннан, алдымнан узу урынына, менә яктан гына, янындан да гына узып да була бит. Нишләп нәкъ минем каршымдан уздың дип сорау биргәч, бу егет шундый җавап кайтара. Гафу итегез. Мин яраткан кызым янына барам. Шушы сезнең авылыгызда булган яраткан кызым янына барам. Менә шушы чәчәкләрне анарга да анын өчен җыеп куйган идем. Мин кырны да күрмәдем, юлны да күрмәдем, сезне дә күрмәдем. Мин гашыйк булган кызымны гына күзаллап, анын янына омтылдым, ди. Анын янына оча-оча, тиз-тиз, тизрәк анын йөзен күрим, анын белән аралашыйм, анын тавышын ишетим дип, өметләнеп, хисләнеп, сезне күрми дә калдым, гафу итегез, дип әйтеп куя. Чөнки мин аны бик каты яратам. Мин чын хакыйкый рәвештә яратам, дип әйтеп куя. Һәм бу галим, рәхмәт сиңа дәресен өчен, дип әйтеп куя. Мин дә Аллаһы Тәгаләне яратам, дип уйлаган идем, әмма дә ләкин яратуым алай ук сыйфатлы түгел икән, дип аңладым. Чыннан да хакыйкый рәвештә ярату булырга тиеш. Гамәл-гыйбадәтнең дә тәме бөтенләй башка барлыкка килә, бөтенләй югары дәрәҗәгә ирешә, иншалла. Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә, барчабызга да шушы ярату, хакыйкый рәвештә Аллаһы Тәгаләгә ярату халәте белән гамәл-гыйбадәттә булуын насыйп әйләсен. Һәм Гали радыяллаһу анһу әйтә, Чыннан да, менә яратып Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылсак, яратып гөнаһтан тыелсак, яратып изгелеккә омтылсак, ул вакытта иманның югары дәрәҗәсенә ирешкән килеш булырбыз, иншалла. Әйе, югары дәрәҗәдә булган иманның беренчесе дә кергән, Аллаһы Тәгаләнең газабыннан курку, Анын бүләкләренә омтылу, җәннәткә ия булу ди дә кергән. Әмма дә ләкин асыл рәвештә шушы мәхәббәт, асыл рәвештә Аллаһы Тәгаләне ярату нияте белән ул гамәлләрне, гыйбадәтләрне үтибез. Менә Аллаһы Тәгалә Коръәндә дә әйтә, Иттакуллаһ. Аллаһы Тәгаләдән куркыгыз дип әйткәндә, димәк, Аллаһы Тәгаләнең менә ярату мәсьәләсе, бер мисал бар. Бер гаиләне күргән идем. Шунда балалары, бөтенесе ун бала тәрбияләгәннәр гаиләдә. Һәм балалар әйттеләр, иң зур хәсрәт безнең өчен, иң зур Куркыныч иде безнен өчен әтинен күңелен төшерү, ди. Менә кайвакыт кешеләр, балалар тәртипле булып утыралар иде, каешны күргәч, яки тал чыбыгы белән ләктергәч, урысча әйтәләр бит, теге, куркып бер тавыш ишетелми торган вакыт, куркып, мәсәлән, шушы гамәлләрне Изгелекләрне, яхшылыкларны эшлиләр, өй эшләрен эшлиләр, куркып. Ә мәсәлән, бар шундый гаиләләр, әти-әнине яратып, әти-әнигә кайгы-хәсрәт яки күңелләренә, йөрәкләренә авырлык китермәс өчен алар тырышып-тырышып укыйлар, чөнки алар яраталар әти-әнисен. Менә чыбыктан яки каештан куркып үскән балалар шундый мизгелгә килеп җитәләр. Инде чыбык та, каеш да берничек тә аларны куркытмый торган була. Бер таныш әйтә, шулай малае, бик шук малае, ул малайны инде каеш белән тәрбияли торган була. Малай үсә һәм көннәрдән бер көнне каеш белән ләктергән вакытта шушы очып барган каешны малай һавада ук тотып ала, әтисенең кулыннан Йолкып ата. Һәм әтисе аңлый, әһә, бетте. Малай үсте. Хәзер монарга каеш белән ләктереп булмый, башка ысул кирәк. Һәм килде киңәш сорарга. Ничек тәрбиялик баланы? Менә кечкенәдән үк әти-әнине яратып үскән балалар Алар үскәч дә тыңлый торган булалар, кечкенә вакытта да тыңлый торган булалар. Әгәр дә әти-әни тыңлата торган булсалар, куркыту халәтен белән генә, менә шулай эшлим, тегеләй эшлим, каеш белән ләктерәм, кая күтә анын дип, ул вакытта, ул очракта, ул вакытлыча гына бер мизгел килеп җитәчәк, Ул ысул безгә ярдәм итә итә алмыячак тәрбия эшендә. Менә шулай ук Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылганда, Аллаһы Тәгаләдән куркыгыз дип әйткәндә, ягъни Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтеннән ерагаюдан куркырга кирәк. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтеннән, нурыннан ерагаюдан куркырга кирәк. Аллаһы Тәгаләнең ачуына Эләгүдән куркырга кирәк. Аллаһы Тәгалә һәрберебезне ярата, җәмәгать. Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә олуг нигъмәтләр бирә. Аллаһы Тәгалә һәрберебезне яратып, хәдис, Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хәдисләренең берсендә әйтә, көннәрдән бер көнне Мәдинә шәһәрендә Пәйгамбәребез юлдан барганда бик каты тавыш ишетелә. Нәрсәдер егылган, нәрсәдер ватылган, бик куркыныч тавыш ишетелде. Һәм каршына Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам каршына килгән бер яшь ханум, кулында кечкенә генә сабый нарасый бала, шушы тавышны ишеткәч, ана кеше тиз генә үз гәүдәсе белән баласын күкрәгенә кысып, зыян килсә, миңа зыян килсен, балага зыян килмәсен, тимәсен дип, тырышып капланып куйды. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам шушы халәтне күргәч, шушы ханым янына килә һәм сорау бирә. Син берәр начарлык телисенме үз балаңа? Шушы сабый нарасый балаңа берәр начарлык телисенме? Юк, я Расулуллаһ, эй Аллаһы Тәгаләнең илчесе, юк. Анарга иң изге теләгем, иң яхшылыклар гына телим. Хәтта үземнең гомеремне дә, үземнең тормышымны да, үземнең исәнлегемне дә фида, корбан итәргә әзермен, балага гына зыян китермәсен, килмәсен дип әйтеп куя. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам шушы ханымга һәм һәрберебезгә шундый хәбәр әйтә. Чыннан да Аллаһы Тәгалә синнән дә күбрәк һәрберебезне, һәрбер адәм баласын ярата. Аллаһы Тәгалә һәрберебезне, хөрмәтле җәмәгать, ярата. Яратып шушы дөньяга барлыкка китерде. Һәм Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтле булсак иде. Бөтен нигъмәтләр өчен шөкрана кылып, гамәл-гыйбадәтләребезне чын ихлас күңелдән яратып үтәсәк иде. Һәм Аллаһы Тәгалә яраткан хәләл юлдан барып, аның рәхмәтенә ирешсәк иде. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассаламның хәдисләренең берсендә, Сахих Муслимда, Муслим җыентыгында хәбәр итә. Инна рахмати тәгълибул гадаби, ау кама кала. Чыннан да рәхмәтем, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем рәхмәтем газабыннан, газаптан, ачудан ул күбрәк, хәерлерәк, зуррак дип әйтеп була. Тәгълибул гадаби, ягъни каплый газапны. Әгәр дә гөнаһ эшләдек икән, тизрәк тәүбә итеп, гөнаһтан һәм гөнаһның әсәрләреннән әче хәсрәт белән мул булган җимешләрдән арыныйк. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә омтылыйк. Һәм чын хакыйкый рәвештә менә шушы өч төр Аллаһ Тәгаләгә иманның иң югары дәрәҗәсенә мәхәббәт белән, чиста, саф мәхәббәт белән Аллаһ Тәгаләне яратып, чын күңелдән, ихлас күңелдән гамәл гыйбадәттә булуын насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә, барчабызга да шушы изге җомга көнендә ишеткән вәгазьләребезне хәерле вәгазьләрдән, хәерле гыйлемнәрдән булуын насыйп әйләсен. Күңелләребезне пакъландырып, изгелектә, игелектә гамәл-гыйбадәтләр белән тормышларыбызны мул кылып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә омтылган, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан ерагайган, чын хакыйкый рәвештә Аллаһ Тәгаләне яратучылардан булуын насыйп вә ясар әйләсә иде.